25 июньнән 30 июньгә кадәр сайлаучыларга яшәү урыннары буенча рәсми теркәлгән участок сайлау комиссиясенә килеп, алдан тавыш бирү мөмкинлеге тудырылды. Үзәк урамнарның күп фатирлы йортлар ишек алдында 10 сәгатьтән 14 сәгатькә кадәр эшләгән күчмә сайлау пунктларында 486, өйгә чакырып 210 райондашыбыз алдан тавыш бирде. Пушкин шушы дворында без инде күчмә сайлау участогы оештырдык. Бүтән таләпләргә туры китердек. Бүтән менә комиссия членнарында да ниләрдә маска халатлар. Инде килгән һәрбер динең температурасын үлчибез. Һәрберсенә әгәр дә печаткалары икән, барсына печаткалар ниләр маскалар бирәбез. Бүтән таләпләргә туры китердек. Менә без инде бүген шушы җирдә алып барабыз. Коронавирусны таратмас өчен тавыш биргәндә барлык санитар нормалар төгәл үтәлергә тиеш. Комиссия әгъзалары сайлаучыларның температурасын үлчиләр, кулларны дезинфекциялиләр һәм битлек, перчатка, ручка бирәләр. Өлкән яшьтәге гражданнар өчен яшәгән урында тавыш бирү уңайлы икәнен күпләр ассызыклады. Безнең өчен бу уңайлырак инде, нәрсә әйтсәң дә инде барып йөргәнче аяклар авырта инде хәзер. Нәрсә дип әйтим, уңайлырак инде, уңайлырак бар нәрсә әйтәгез. Бу безнең өчен нык рәхәт. Менә булай итеп сайлау, ишек алдына килү 100% әйбәт. Безнең өчен генә түгел, вообще бөтен кеше өчен. Гарип араба гына түгел, барсына да әйбәт. Илнең төп законына 200-дән артык үзгәреш кертү тәкъдим ителде. Сайлау бюллетенында әйе яки юк дип җавап бирергә мөмкин. Район башлыгы Рамил Муллин 1985 номерлы бакча сайлау участогында тавыш бирде. Алдан тавыш бирүне кулай санаучылар 400-дән артты ди сайлау комиссиясе әгъзалары. Безнең бүгенге көндә 1985 сайлау участогында 1200-гә якын сайлаучыбыз бар. Кичәдән 25-ннән берсе включительно безнең сайлаулар башланып китте. Кичә без Вахитов урамнарында күчмә участокны эшләтеп җибәрдек. Бүген инде урамнарда Семилет урамнары, Набережный урамнары, Татарстан урамнарына чыктык. Күчмә участок кызлары, егетләре белән. Алдан тавыш бирүдә халыкның актив булуы 1 июль көнне төп сайлауларда катнашучыларның санын киметә. Районыбыздагы 30 сайлау участогында 8350 райондашыбыз алдан тавыш бирү мөмкинлеген файдаланган. Бу гомуми сайлаучыларның 69,33% дигән сүз. Светлана Фазылова, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе.